Уйшыруыбызны дәвам итәбез. Чираттагы кытлау хаты Ульяновск өлкәсе Павловка бистәсенә оча. Бүген үзенең матур туган көнен Бояров Рафаэль Шикюрович каршылый. Аны әлеге матур гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Раилә, улы Марат, килене Нажия, оныклары Радмир һәм Милана, Тольятти шәһәреннән кызы Олеся, кияве Ренат, оныклары Азалия һәм Алмаз котлыйлар. Безнең кадерле кешебез Павловка районы Евлейка авылында гаиләдә беренче бала булып дөньяга килә. 1983 елны гаилә корып җибәрә һәм әниебез белән безне, ике сөекле балаларын тәрбияләп үстерәләр. Әтиебез гомердә дә тынгы белми торган кеше. Ул гел эшли, тик тора алмый торган шәхес. Яраткан ирем, бүген матур туган көнеңдә рөхсәт ит сине котлап бәхет теләргә. Соңгы сулышыбызга кадәр бер-беребезгә терәк булып, оныклар, балалар бәхетенә куанып яшик. Бер-беребезне яшьтән эзләп табып, кушылганбыз тигез пар булып. Яшисең син ярты җаным һәрчак, ышанычлы, назлы яр булып. Яшьлек калган, истәлекләр калган, яза-яза тулган көндәлек. Кайсы елның, кайсы көне генә түгел микән сагынып сөйләрлек. Бу тормышның озын юлларыннан атладың да, һаман атладың. Кеше дигән, булдыклы ир дигән исемеңне горур сакладың. Яшигәле якты дөньяларда Ходай биргән парлы тормышны, олыгайган сайын иңне иңгә куеп, бергә бүлеп шатлык сагышны. Бу дөньяда безнең хөрмәтле, йомшак күңелле, кайгыртучан, газиз әткәебез һәм сөекле бабакаебыз. Гаилә нигезе нык син булганга гына, рәхмәт синең төпле сүзеңә. Безгә булган изгелегең, ихтибарың савап булып кайтсын үзеңә. Утлар, сулар киштең, батмадың, авыр юллар буйлап атладың. Бирешмәдең җилгә, буранга, чын мәгънәсендә кеше булганга. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек сине ташламасын әти гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Кадерле Рафаэль абый, якыннарыгыз сезгә язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы теләп калалар. Аларның күңелләрен биләп торган хисләр алдагы җырда да чагылар. Тормыш юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк. Киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым. Иретең күрә белергә бу дөньяның аклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Мөһим кешем яшәвемдә син ул әтием. Һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан айырмасын. Парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием.
үшін қадірлі кішім менің. Қадірлі көзлеріңде бәхет нуры себілсін, шатлыклардан сүйініштен ғұмыр юлың өрелсін. Изгі тілек үйрегімде бұ жырымда хисләрім, мені бәхетлі сен болғанға ұзақ яшеткейім. Шын үйректен ғұрырланып рахмет дейім, әтейім. Нәкті сен болғаның үшін қадірлі кішім менің. Шын үйректен ғұрырланып рахмет дейім, әтейім. Нәкті сен болғаның үшін қадірлі кішім менің. Нәкті сен болғаның үшін қадірлі кішім менің. Қадірлі кішім менің. Ұзақ Hürmetli tamaşaçılar, tapşırığımız azağına yakınlaştı. Мен sizin bilen hoşlaşam. Келесі очрашуларга кадәр хуш, сау булыгыз.